Насип булса, безне яңа бөтен җиһан өчен кадерле булган, мүбарәк булган Рамазан ае көтеп тора. Инде ул безнең ишекләребезгә килеп җитте. Насип булса, иншааллах, без ул ишекләрдән килеп керербез. Һәм Рамазан ае бөтенебез өчен дә хәерле, бәрәкәтле һәм зур бер мәдрәсә, зур бер мәктәп булып тора. Бу айда без үз-үзебезне тәрбиялибез. Ел буена инде белеп белмәй кылган гөнаһ хаталы эшләребездән тәүбә кылабыз. Ел буена җыелган, шушы күңелләребездә җыелган каралардан без пакланабыз, йөрәкләребезнең инде паклыйбыз, чистартабыз. Һәм инде хутба алдыннан да әйтелеп кителгәнчә, былтыр безне Аллаһ Тәала җәмәгать белән таравих намазлары укудан мәхрум иткән иде. Инде дугалар кылыйк, чынлап та бу елны да андый хәл кабатланмасын. Инде Аллаһның рәхмәте белән шушындый хәлдә дә җомгалар, намазлар, 5 вакыт намазлар укый алабыз. Монсы да зур ниғмәт. Һәм инде Рамазан аеның да шушы таравих намазларын җәмәгатьтә торгызырга һәр барчаларыбызга да Аллаһ Тәала насип итсә иде иншалла. Инде хәзердән үк күңел сөенә дә бераз куркып та тора. Чөнки аның өчен шикләнмәгән күләмдә әҗр-савап әзерләнгән Рамазан аен инде безнең әйбәт итеп шәригать кысаларынан чыкмыйча йырып чыгасы бар. Шушы бөтен үзенең фазиләтләре белән бер рәттән Рамазан ае ул безгә еллык исәп-хисап ясау булып та тора. Без бер ел эчендә инде нинди үзгәрешләр булды безнең белән. Без динебез өчен, милләтебез өчен алга таба нәрсә эшләдек, ахирәтебез өчен нинди тырышлыклар куйдык дип һәр беребез инде үз-үзебездән сорарга тиешбез. Һәм менә шушы Рамазан аенда, Рамазан ае ул елның иң хәерле ае, аның уразасы ислам диненең бер баганасы булып тора. Ул айда елның иң хәерле көннәре һәм төннәре, ул айда 1000 айдан хәерлерәк булган кадер кичәсе бар. Шушы хөрмәтле кунакны без ничек каршылыйбыз соң? Нинди әдәпләре бар? Нәрсәләрне без эшләргә тиешбез? Менә шу сорауларга кыскача гына инде җавапларны бүген хутбабыздан карап китербез иншалла. Иң беренче шушы айга җитүдә һәр бер кешенең, һәр бер мөселманның зур хыйрыслыгы, зур тырышлыгы булырга тиеш. Чөнки бу әйбергә инде шушы хыйрыслык дип әйтгәндә, шушыңа ирешергә тырышу, әлбәттә ул Аллаһ Тәаләдән сораудан гыйбарәт. Ягъни Аллаһ Тәаләгә дугалар белән мөрәҗәгать итүдән гыйбарәт. Һәр мөселман Раббысыннан көч-куәт, сәламәтлек сорый. Хөрмәтле сахабалар Рамазан аена ярты ел кала, инде Аллаһ Тәаләдән ялвара башлаганнар. Эй Раббым, мине шушы Рамазан аена ирештерсәң иде дип. Һәм инде риваят кылына, Рамазан ае үткәч ярты ел сорыйлар иде ди. Эй Раббым, кабул итсәң иде дип. Һәм күренекле зур табигин Яхья ибн Аби Касир дигән кеше рахимахуллаһ мондай дуга кыла торган булган ди. Аллаһумма саллимни иля Рамазана ва саллим ли Рамазана ва тасалламху минни мутaqabbalan ди. Эй Раббым, эй Аллаһ, мине Рамазан аена ирештерсәң иде. Һәм миңа Рамазан аен ирештерсәң иде. Һәм миннән аны кабул булган хәлдә аны алсаң иде дип дуга кыла торган булган. Чөнки Рамазан аен сиңа Аллаһ Тәала китереп ирештергә мөмкин. Ләкин син анда ширләп китү сәбәпле яисә башка гызурлар сәбәпле аны тута алмаска мөмкинсең. Шуңа ул сорый торган булган һәм мине ирештерсәң иде ди. Һәм мине тапшырсаң иде ул айга дип. Шушы әйберләр бергә булганда син инде Аллаһның рәхмәте белән ураза тотасың һәм инде уразаларны тоткач Аллаһ Тәаләдән сорыйсың, кабул итеп ал инде хәзер дип. Чөнки ул гамәлне, гыйбадәтне кылу гына түгел, аның кабул булуы шарт. Кабул булу өчен инде без бик күп тырышлыклар куярга тиешбез. Икенче әдәп шушы айга килеп ирешә алганыбыз өчен шиксез шөкерләребезне, хәмд сәнәләребезне Аллаһ Тәаләгә без кылырга тиешбез. Чөнки бүгенге көндә җир астында яткан туганнарыбыз, якыннарыбыз, дусларыбыз, кардәшләребез, алар бөтенесе дә шушы ниғмәттән мәхрум. Бер көн ураза тоту, Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям әйткәнчә, Әдәм баласының йөзен 70 көзгә җәһәннәмнән ерак айта ди. Бүгенге көндә кабер әхирләре менә шушындый зур ниғмәттән мәхрумнар. Безгә Аллаһ Тәала мөмкинлек бирә. Иншалла. Әлбәттә без менә шушының өчен дә Аллаһ Тәаләгә шиксез шөкер сәнәләребезне җиткерергә тиешбез. Һәм инде менә шушы әйберләрне
fikirlәгән кеше әлбәттә инде Аллаһ Тәгаләне мактарга тиеш дип әйттек. Һәм Аллаһ Тәгалә Куръанда әйтә: "Кул би фадлиллаһи ва би рахматихи фабизалика фальяфраху хуа хайрун мимма яджмаун" ди. Әйт, бу Аллаһ Тәгаләнең фазылы һәм рәхмәте. Шуңа алар сөенсеннәр һәм бу алар җыйган нәрсәләрдән хәерлерәк ди. Ягъни Аллаһның рәхмәте белән без шушы мөбарәк булган айга кирергә торабыз. Шушыңа ирешү бу Аллаһ Тәгаләнең фазылы рәхмәте. Кабатлап китәбез, аңа бөтен кеше дә ирешә алмады. Шуңа сөенегез ди. Һәм менә шушы сезнең ди бөтен җыйган әйберегездән хәерлерәктер ди. Ягъни Аллаһ Тәгаләнең фазылы, рәхмәте ул безнең бу дөньяда җыйган бөтен дөнья малларынан әлбәттә хәерлерәк һәм өстенрәк. Һәм шушындай бер Абу Хурайрадан китерелгән бер хадис, Имам Ахмадның Муснадында китерелә. Кызыклы хадис шундай: "Кана раджулани мин балия мин Кудаата аслама ма'a an-nabi sallallahu alayhi wa sallam wa istashhada ahaduhuma wa ukhira al-akhar sanatan." Кудага кабиләсеннән ике ират Пәйгамбәр sallallahu alayhi wa sallam белән бер рәттән ислам кабул иттеләр. Берсе ислам кабул итте дә шәһид булып китте. Аллаһ хузурына күчте. Икенчесе бер ел соңарып вафат булды ди. Һәм قال طلحة بن عبيد الله فرأيت الجنة فرأيت فيها المؤخر منهما أدخل قبل الشهيد. هم طلحة ibn Ubaydullah radiyallahu anhu ayta: "Һәм мин төш күрдем, төштә җәннәтне күрдем" ди. Һәм менә шушы ике үлгән кешене, Бәну Кудага кабиләсеннән булган ике кешенең берсе ди, соңарак үлгәне иртәрәк кирде җәннәткә ди. Һәм бик нык гаҗәпләндем. Һәм инде бер риваятта әйтелә, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва салламга сөйләдем ди. Икенче риваятта әйтелә, бу хәл ди, ягъни минем төшемнең мәгънәсе Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва салламга барып иреште ди. Һәм Аллаһ илчесе саллаллаһу алейһи ва саллам инде аңлатып бирә, сорау бирә: "Алейса кад сама ба'даху Рамадана ва салла 6000 ракъатин ау кадha ва кадha ракъатан салат as-санати" ди. Һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллам аңлата: теге соңрак үлгәне ди, әллә ул ди Рамазан аенда ураза тотмадымы ди? Әллә ди 6000 ракъат, яисә инде теге 1 еллык ракъат намазларын, 1 еллык намазларның ракъатын әйтеп бирә, шуның хәтле ракъат намаз укымадымы ди. Шынлап та инде менә күрәбез, бу әсәрдән дип әйтик инде, бу хадистән, бу хәбәрдән күрәбез нәрсәне? Менә шу Рамазан ае теге соңрак бергә ислам динен кабул итеп тә соңрак үлгән кешенең дәрәҗәсен күтәрде ди. Әлбәттә инде бу әйберләрне бер Аллаһ Тәгалә генә белә, кемнең кем икәнлеген, кемнең тақва икәнлеген, кемнең җәннәт әһле икәнлеген бөтенесен дә Аллаһ Тәгалә белә. Һәм инде Аллаһ Тәгалә әлбәттә үзе белгәнчә, үзе теләгәнчә урнаштырачак бөтен кешене. Өченче әдәп бу айның килүенә сөенү. Башкаларга аның фазиләтләрен искә төшерү. Чөнки Аллаһ илчесе саллаллаһу алейхи ва саллям үзенең сахабаларын бу мөбарәк ай белән кутлый торган булган. Беренчедән, һәм инде кутлап аның дәрәҗәләрен, аның фазиләтләрен әйткән, тегеләре сөенеп каршы алсыннар өчен. Һәм мисал өчен Абу Хурайра радиллаһу анху әйтә: "Кала ан-набиюллаһи саллаллаһу алейхи ва саллям ва хуа юбашширу асхабаху: "Кад җаакум Рамадан, шахрун мубаракун, iftaradallahu alaykum siyamahu, tuftahu fihi abwabul jannati wa tughlaqu fihi abwabul jahim wa tughallu fihi shayatin, fihi laylatul qadri khayrun min alfi shahr, man hurima khayraha faqad hurima." Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diye sahabelerin süyündürüp Ramazan ayı kelip jitkende eyteydi diye. Sizge kelip irişti Ramazan ayı, mübarek bulgan ay diye. Allah Teala sizge anın urazasını farz kıldı. Ol ayda cennet işikleri açılır, cehennem işikleri biklenir, yabılır. Hem şeytanlar buğavlanıp taşlarlar diye. Hem ol ayda Leylatul Qadr, Kadir kişesi bardır. Ol 1000 aydan hayırlıraq. Kim menə şuşu əybirlərinin fazilətlerindən, üstünlüklərindən indi məhrum buldu, ol məhrum buldu diye. Yani bilə turub da şuşu əybirlərini kim indi urazasını tutmay, kimnin indi rejimi şuşu urazanı tutudan üstünrək ikən, kimnin indi yuqıları tünlə namaz oqılardan üstünrək ikən,
ул аларны эшләми һәм менә шушы булган бөтен фазилатлардан инде мәхрүм кала. Һәм инде Ибн Раҗаб дигән галим әйтә, менә бу хадис ди, ул асыл булып тора кешеләрне котларга яралгандыгына ди. Ягъни бездә бит инде куштырнаклар эчендә билемле кешеләр күп, хәзер җомга намазы белән, җомга көне белән дә котларга ярамый, бәрәкәтле булсын дип теләргә дә ярамый. Инде менә бу Рамазан ае белән котларга ярый дип әйтәләр менә шуннан чыгып. Ягъни менә шушы хадис ди асыл булып тора Рамазан аеның килүе белән котлау. Һәм инде әлбәттә теге җомгалары ярамый дигән сүз түгел, бәрәкәт теләү, әлбәттә бер-беребезгә карата дуга кылу ул инде тиешле әйбер. Чөнки Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям инде аңлатып калдырган, һәрбер кеше шундый һәрбер кешегә ди билгеләнгәндер бер фәрештә, аңа шундый бер вакалат бирелгән, бер кеше икенче кеше өчен дуга кылса ди, амин сиңа да шулык әйбер булсын дип кенә тора ди. Без беләбез инде фәрештәләр алар хөрмәтле куллар, Аллаһ Тәгалә хөрмәтле куллары һәм аларның инде дугалары кабул ителә. Шуңа күрә инде Рамазан ае белән котлау ул инде сөннәт дип әйтергә кирәк. Ибн Гумар радиллаһу анһума әйтә торган булган Рамазан ае килгәндә: "Мәрхәбан би шәһри хайрун куллуху, сиямун наһаруху, қиямун ләялуху" ди. Хуш килдең ди, бүтән ки хәерле булган, мүбәрәк булган ай, синең көннәрең уразадыр, төннәрең намаздыр дип әйтә торган булган. Һәм инде Гумар ибн ал-Хаттаб, шушы Ибн Гумарның әтисе булып тора инде ул әйтә торган булган: "Мәрхәбан би мутаххири зунубина" ди. Безнең гөнаһларыбызны паклаучы, тазартучы ай, хуш киләсең дип, менә шулай дип каршы алалар иде ди. Ләкин менә шушы әйберләрне сахабаларның тормышыннан, табигиннарның тормышыннан, инде туры юлдан булган, Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтенә ирешкән зур галимнарның тормышыннан күрәбез. Алар ничек шушы үсләренә йөкләнгән фарызларны үти алуларына сөйгәннәр һәм аларны күз карасы кебек саклаганнар. Кызганычка каршы бездә менә шушы әйберләрне кадерләү дигән әйбер бүгенге көндә кимегәннән кимеп бара. Намазлар да, уразасы да ул ниндидер кайбер вакытта хәтта инде гадәткә генә әйләнеп бара. Менә шушылай гадәткә генә әйләнеп китмәсен өчен без инде аның саваплары турында инде фикерләргә тиешбез. 4нче әдәп Рамазанны яхшы каршылау, аннан файда алу өчен уразаның хөкемнәрен өйрәнү. Чынлап та ел буена инде аның кайбер хөкемнәре онытылып та китергә мөмкин. Иншаллаһ алдагы хутбәләрдә, алдагы җомгаларда бу турында инде искә төшереп китерләр. Менә шушы әйберләрне кабатлап чыгу тиешле. 5нче әдәп әлбәттә ул инде гафу итү белән бәйле. Без кешеләрне гафу итәргә тиешбез. Сине әгәр берәрсе рәнҗиткән икән, теге ул кешегә ниндидер бер ачу сакларга кирәкми. Тизрәк гафу итәргә тырышырга кирәк. Чөнки Аллаһ Тәгалә үзе гафу итүчеләрне ярата. Һәм инде 6нчы әдәп бу ихластан тәүбә истигъфар кылу. Аллаһ Тәгалә Куръанда бик күп җирләрдә әйтә: ихластан тәүбә кылыгыз, насуха тәүбәсен кылыгыз дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Тәүбә нәрсә инде ул? Ул шул гөнаһтан üzülү, гөнаһка үкенү һәм ныклы ният кылу, киләчәктә ул гөнаһка кайтмаска дип. Шул вакытта менә шушы шартлар үтәлеп тәүбә кылына икән, Аллаһ Тәгалә синең гөнаһларыңны инде гафу итәчәк, изгелекләр күп итеп язачак һәм инде үзенең киң рәхмәтләренә үзенең рәхмәте белән кертәчәк. Аллаһ Раббыбыз һәр барчаларыбызга да ныклы иман, тәүфик, һидаят, истиқамәтләр бирсен. Шушы Рамазан аена килеп ирешү белән инде сезне һәр барчаларыбызны котлап китәсе килә. Инде таравих намазларында катнашыйк. Чөнки таравих намазларын җәмәгатьтә үтәү сөннәт муаккада алал кифая, ягъни җәмәгать өстендә булган ныклы сөннәт, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям тарафыннан, сахабалар тарафыннан калдырылмаган намазларны торгызыйк иншаллаһ. Һәм инде җәмәгать инде ул Рамазан ае үтердә китер, ул бер мизгел кебек кенә менә тиздән бер айдан шулай дип шунда хутбәдә әйтелер. Әле генә Рамазан ае башланган иде, инде үтеп китеп бара дип. Ансы да булар, насип булса, ансын да күрербез. Үтә дә китә Рамазан айда гомере үткән кебек. Менә шушы Рамазан айында намазларыбызны торгызган кебек, җәмәгать намазларына йөргән кебек, ел буена инде безнең
омтылышыбыз Аллаһ Тәгаләнең мәчетен, Аллаһ Тәгаләнең мәчетләрен, йортларын торгызу, аны яшәтү булса иде. Һәм инде әлбәттә иң зур максат Раббыбызның рәхмәтенә ирешү булсын һәм ирешергә насыйп итсен. Ва aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iri jama'atil muslimin innahu huwal ghafurur rahim al jawadul karim sami'ul alim sami'ud du'a.